sende ilham alan. Sabah baba sabah babam. Sabah sabah. Sabah sabah. Sabah sabah. Bam bam. Sabah bam bam. Sabah. Sabah bam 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 bam. Yaş uyanganda, nurlar taratganda, yoqtir quyosh salab ko'gan. Yurakdan yurakka, ko'ngildan ko'ngilga, salab birga biz bugun. Eng yaqin do'stlar saladu, injilar hislar saladu, ulaqul ayda biz birga. Eng yaqin do'stlar saladu, injilar hislar saladu, ulaqul ayda biz birga. Esga tutib yashik, xatirlik unutmaylik, do'stlar ulug' zo'r bayram. Yillardan yillarga, buvardan buvarga, kuchsin sevgi ham shodlik. Eng yaqin do'stlar saladu, injilar hislar saladu, ulaqul ayda biz birga. Eng yaqin do'stlar saladu, injilar hislar saladu, ulaqul ayda biz birga. Eng yaqin do'stlar saladu, injilar hislar saladu, ulaqul ayda biz birga. Eng yaqin do'stlar saladu, injilar hislar saladu, ulaqul ayda biz birga. Ulaqul ayda biz birga. Birdemir iş. Samruh premiyasi boshlanar, sahnaga qora. Sahnaga qora. Oltinchi yil qanotin qo'g'a, sheksizlikka tova. Sheksizlikka tova. Semanda tez olarsan toba, sarovingga javob. Kim loyiq birinchi oqibat, olirga qish yog'lar.
җан атарга, финалга җитәләр алар. Канәгать бәхетле булар аларның балалары. Каршы алыгыз сәхнәдә иң шәп ел кулдашлары. Әйдә дуслар, алкышлыйбыз, алкышлыйбыз. Иң көчле команда җыйган, төннәрен йокламаган, барысын бергә туплаган, баш җитәк төзи алан. Директорның бит уң кулы ул, исме өлкән Әйдаман. Фән илендә каһарман ул, ынтыла алга һаман. Сәмрух табигаты дулый, ел клубы алга атлый. Иң тапкырларын без сайлыйк, җиңүчеләрне котлыйк. Алкышларны жәлләмибез. Күңелләргә кереп кала, көйен онытып булмый. Номинантлар арасыннан сәләт җырын кем җырлый? Сәләт җырлый. Кыю егет кызлар чыга, чамалагыз кайсысы? Көннән-көн аларның арта инициативасы. Сары төс туры килгән чак, юл сәл кеше чыгачак. Палатка, гитара һәм учак, иң бәхетле балачак. Алкыштар, алкыштар, әйдә, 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 әйдә. Жылы сүзе киңәшләре үтеп керә йөрәккә. Ямьле елга бер булса да, анаң гомерлеккә. Күзләренә син кара, әйдә җан атарга, финалга җитәләр алар. Сәлкеш мәхәббәтең яулап, мәңге истә калачак. Ел аланының исеме бүген билгеле булачак. Сезнең алкышлар, Сәләтнең якын дуслары Зәринә Билданова һәм Илгиз Шәйхрәзиев. Ә хәзер каршы алыгыз. Сәхнәдә Сәмрух премиясының алып баручылары, Татарстан Республикасының ат казанган артисты Сәлкеш Әйдаман Гөлназ Сафарова һәм Сәлкеш Әйдаман баш җитәк Таһир Насибуллин. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, сәлкешләр, әйдаманнар, баш җитәкләр, остазлар, әти-әниләр, сәлам, сәләт! Сәләтле сәлкешләрен бүләкләү 6-нчы Сәмрух ел премиясендә сезне кайнар сәламлыйбыз! Һәм инде бүген безнең белән кич дәвамында Карина Халяпова, Рафаэль Камалиев,
Вячеслав Дагаев һәм Сахар, ягъни шикәр төркеме. Сегодня мы будем подводить итоги работы движения «Салет» и награждать лучших, а именно тех, кто прославляет «Салет», развивается сам и своим трудом развивает движение «Салет». Әйе, демәк, дуслар, бүген биредә 6-нчы Сәмрух ел премиясе. Бу 6 ел эчендә премия безнең нәтиҗәләре дә шактый. 14 номинация, 450 катнашучы, 85 эксперт һәм 45 җиңүче һәм бүген бу исемлеккә тагын 9 яңа исем өстәләчәк. Biz инде барыбыз да беләбез, 2020 ел ул бик үзенчәлекле ел булды һәм быел Сәмрух премиясе дә үзенчәлекле булачак. Шуңа күрә тантана барышында, тамаша барышында битлекләрегезне салмавыгызны үтенәбез. Без күрәбез, сезнең күзләрегез елмая, сез шат. Димәк, без сәләттә бәйрәмне башлый алабыз дигән сүз. Әйе, шуннан да, Гөлназ апа, без сәләттә, әмінә сәләт дигәч, шәхсән минем өчен күз алдыма ин башта биләр килә. Биләр, җәй, сәлкешләр, әйдаманнар һәм әлбәттә җәйге аланнар. Әлбәттә инде сәләтнең аланнары ул беренче чиратта сәләтнең чагылышы һәм 2020 елның 27нче сәләтле җәенә килгәндә ул шуннан да бик кызу булды һәм біз биләр җирлегендә сәләтнең форумының барлык 6 сменасында уздырдык. Әйдәгез, моңа да барыбыз бергә алкышлап алыйк. Прям огромные наши бурные аплодисменты всей дружной команде. А это 18 мең сәлкеш, 550 әйдаман безнең алкышлар, дуслар. 150 баш җитәк, 300 остаз, 500 оештыручы. Яшәсен сәләт! Һәм инде бүгенге кичтә без әлеге мөһим сорауны бирергә тиешбез. Сәләт, сез әзерме? Әзер булсагыз, карыйбыз экранга 2020 ел. Нәрсә белән истә калды, нинди вакыйгалар барысы да безнең экранда. Внимание на экран. Сәләт хәрәкәте 1994 елда 65 кешелек бер кичкенә аланнан башланып китә. Бүген исә аның турында Татарстанда гына түгел, татарлар яшәгән барлык җирдә дә беләләр. Сәләт балаларга һәм яшьләргә акыл һәм иҗат потенциалын ачарга, үстерергә мөмкинлек бирә торган зур системага әйләнде. 2020 ел сәләт хәрәкәте эчендә мөһим вакыйгаларга бай булды. Хөкүмәтебез һәм шәхсән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән сәләттә дистәләгән проект тормышка ашырылды. Йолдызлы базасында капиталь ремонт тәмамланды. Кама тамагы җирендә өр-яңа заманча аргамак үзәге төзелде. Белем бирү, сәламәтләндерү аланнары эшләде. Болгар туган тел форумы, Иске Казан җыены, Казан саммит кысаларында ислам илләренең яшь эшмәкәрләр форумы оештырылды. Сәләт белән берлектә Рәсәй күләм ислам илләре хезмәттәшлеге проект офисы төзелде. 1997 елдан башлап без биләргә кайтуыбызны дәвам итәбез. Сәләт халыкара яшьләр уку форумы 6 смена форматында үтте. Arts биләр форум, Сәләт биләр форум, IT биләр форум, Leaders биләр форум, Media биләр форум, Junior Skills биләр форум. Узган ел сәләт 20 меңгә якын баланы, яшьләрне һәм укытучыларны берләштерде. Кичә яшьтән үк кызлар һәм малайларны безнең хәрәкәткә җәлеп итү эше дә уңышлы дәвам итә. Сентябрьдә сәләтнең Асылташ мәктәбе 12 укучыны үзенең 1-нче А сыйныфына кабул итте. Иң кечкенә нәниләр өчен дә шартлар тудырылган. Сәләттә бәләкәч клубы эшләп килә. Ул ел дәвамында 70ләп баланы үз мөхитенә җәлеп итә. Академик Мирза Мәхмутов исемендәге Фәнсар мәктәбе, Әнвәр Хәйри, Бухараев укулары кебек фәнни конференцияләре, Сәләт Олимп һәм Санат Лаб 2нче республика олимпиадалары, Сәләт активы мәктәбе, Әйдәманнар мәктәбе үткәрелде. Татарстан һәм Башкортстан республикаларында Самар өлкәсендә 20 төбәк сәләт клублары эшләп килде. Сәләт Вики мәктәбе укыту сессиялары үтте. Күп кенә проектлар онлайн рәвештә актив эшли башлады. Сәләт җыены тарихыбыздагы иң күләмле онлайн чара булды. Безнең фикер Мирах клубы дәресләре һәм уеннары да үз эшен дәвам итте.
Әдип Әлмир кубогына шахмат турниры 200-дән артык яшь шахматчыны кабул итте. Кызыклы репортажлар, интерактив уеннар, иҗади чыгышларны туплаган Сәләт Лайв онлайн студиясы эфирлары дөнья күрде. Сәләт йортын төзекләндерү планга кертелде. Цифрлаштыру эше дә алып барыла. Уңайлы, сыйфатлы һәм инновацияле яңа Сәләт дөньясы виртуаль платформасы эшләнә башлады. Шулай итеп, без бүген 2020 елга нәтиҗә ясыйбыз. Бу елда да яңа уйлар ялаубызны дәвам итәбез. Сәләт мөмкинлекләр мөхите. Акыл, рух, тел берлеге. Шеф видео sizga yoqgan bo'lsa alqishlar. Әйе, дуслар, шыннан да моны бары тик видео белән генә, яисә сүзләр белән генә аңлатырып бетереп булмый. Сәләттә булырга кирәк, сәләттә яшәп карарга кирәк. Һәм инде сәләт ул чынлап да мөмкинлекләр мөхите. Һәм чынлап да сәләттә яшәп карап, андагы рухны, андагы мөхитне туярга кирәк. Чөнки 1994 елмы, 2021 елмы әлеге мөхит үзгәрешсез кала һәм ул ничә еллар дәвамында безне барыбызны бергә җыеп һәм туплап тора. И сегодня самое частое слово будет «спасибо» и «рахмет». Я предлагаю еще более громкими аплодисментами поприветствовать наших ключевых партнеров, без которых успехи Сәләт не были бы возможными. Шексез рәхмәтебезне Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановка белгертәбез. Большое спасибо правительству Республики Татарстан. Но на этом аплодисменты не заканчиваются. Наши аплодисменты и огромная благодарность Министерству по делам молодежи, Министерству образования и науки, Министерству культуры, Министерству строительства, архитектуры и жилищно-коммунального хозяйства, Министерству цифрового развития, Государственного управления, информационных технологий и связи Республики Татарстан, Академии наук и высшим и средним учебным заведениям Республики Татарстан, муниципалитетам и их руководителям, а также всем, кто нас поддерживает и во всем нам помогает. Тагын бер тапкыр бик зур рәхмәт һәм алкышлар безнең партнерларыбызга. Сәләтне бик күп кеше үстерә. Һәм мисал буларак менә шушы Сәмрух ел премиясе. Җиңүчеләр, партнерларыбыз бүләкләре һәм акчалата премия белән бүләкләнәчәк бүген. Аның өчен махсус Фан Сәләт платформасы булдырылды. Һәм инде монда һәр теләгән кеше үз өлешен булдыра алганча кертә алды. Әйе, һәм бу елны без бергәләшеп игътибар 520,280 сум җыйдык. Һәм инде Әлбәттә аерым рәхмәт партнерларыбыз, Фан Сәләтнең зур донаторлары Акбарс банк һәм аның җитәкчесе Гәрәев Зөфәр Фәнил улына, Озон төзелеш компаниясе һәм аның җитәкчесе Юнысов Рөстәм Фәрит улына, Ксил Миллениум җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять һәм аның җитәкчесе Ахунҗанов Алмаз Габделхак улына ярдәм иткән һәрбер кешегә рәхмәтебезне белдерәбез. Рәхмәт сезгә. Гульназ апа, вы обратила внимание, что сегодня в холле и в зале, и в музыке витает ретро-тематика. Это один из новых трендов, и для тех, кто постарше, отличный повод вспомнить, как все было в 80-х или 90-х. Әлбәттә, игътибар иттем, бөтен кеше дә моңа игътибар иткәндер дип уйлыйм. Агым менә син Сәләткә кайчан эләктең? Мин хәтерлим, ерак 2003 елда биләрдә мин әйдәман булып эшләгән идем. Менә нәкъ 2 елдан соң, 2005 елда мин үзем Сәләт Рошанга сәркеш булып килдем. Димәк, мин Сәләттә 15 ел. Ну, Таһирны котлыйбызмы? Бу аның шундый мини юбилей дияргә дә була. Рәхмәт бик зур. Гомумән, бер тапкыр сәлкеш булып караган кеше ул гомергә сәлкеш булып кала да инде. Дуслар, залда сәлкешләр бармы? Кәефләрегез ничек? Хәтерлисезме, безнең гимнда шундый сүзләр бар. Җан җепләре бәйли сәлкешләрне дигән. Һәм без бу җан җепләренә Сәләт мөхите дибез. Һәм аны Сәләт мөхите дип атыйбыз. 1994 ел булсын, чыннан да 21 булсын, ул һәрвакыт шундый булып калачак һәм аны һәркем сизәчәк. Бүген Сәләттә зур бәйрәм, бүген чынлап та монда иң сәләтлеләр бирегә җыелган.
Һәм инде сәләтлеләр дигәндә әйдәгез тикшереп карыйк әле. Иң беренче булып аларны сәламлик. Бу елны бит бездә Асылташ мәктәбенең беренче Ә сыйныфы ачылды. Асылташлар, сез мондамы? Сәлкешләрне инде тикшердек. Әйдаманнар, сез мондамы? Бар җитәкләр. Сәләт клублары мондамы? Әти-әниләр, сез мондамы? Һәм инде сәләт гаиләләре, сез мондамы? Һәм тагын бер сорау, сәләтнең партнерлары, сез мондамы, сез залдамы? Алар әлбәттә монда, алар бик тыйнак кына алкышлый, алар өчен хәтта аерым махсус номинациядә булдырдылар. Нәкъ менә хәзер алар исемнәрен белер өчен, премиябезне рәсми рәвештә ачык дип игълан итер өчен сезнең рөхсәтегез белән сәхнәгә Сәләт яшьләр үзәге директоры Айгөл Габдрахманованы дәшәбез. Алкышлап каршы алыйк, дуслар. Сәләт. Сезнең белән монда шундый рәхәт. Бүген монда нинди генә хисләр кичермибез. Менә дулкынлану сизелә, беренче рәтләр, безнең номинантлар, лауреатлар. Әйдәгез әле аерымаларны алкышлыйк, аларга көч бирик. Алардан да күбрәк дулкынлана, аларның әти-әниләре, аларның укытучылары, остазлары, алар да залда. Әйдәгез аерымаларны да алкышлыйк, аларга да рәхмәт әйтик. Рәхмәт сүзен бик матур итеп кенә безнең алып баручылар әйттеләр инде. Әйдәгез аерымаларны да алкышлыйк, алар шундый матур, шундый кичә безне бизәп торалар. Һәм инде рәхмәт сүзләрен әлбәттә мин дә берничек тә әйтә алмыйм. Бик зур рәхмәт әлбәттә әйтеп уздык безнең сәлкешләргә, әйдаманнарга, безнең баш җитәкләргә, аларның әти-әниләренә, безнең остазларыбызга, укытучыларыбызга аерым рәхмәт әлбәттә безне ел дәвамында безгә ярдәм итеп торган барлык министрлыклар. Әйдәгез аларны алкышлыйк, әлбәттә ул Яшьләр эшләре министрлыгы, Фән һәм мәгариф министрлыгы, барлык министрлыклар. Әлбәттә ул безнең Татарстаныбызның хөкүмәте, әлбәттә Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов һәм әлбәттә президентның аппараты командасы. Әйдәгез аларга да көчле алкышлар бүләк итик, рәхмәт әйтик. Һәм рәхмәт әлбәттә безнең барлык партнерларыбызга, безгә ярдәм күрсәтүче. Үзегез күреп тордыгыз, 2020 ел Сәләт өчен бик бай ел булды, уңышлы ел булды. Һәм әлбәттә шушы уңышлар булмас иде, сез булмасагыз, менә шундый көчле команда булмаса иде. Әлбәттә бу зал гына сыйдыра алмый барлык сәләтлеләрне. Безнең бүген онлайн да бара, безне күрәләр барлык дөньяда булган сәләтлеләр. Сезгә дә сәламнарны җиткерәбез. Әйдәгез аерым безне күзәтеп торучыларга сәламнар җиткерик, алкышлыйк. Һәм әлбәттә безне күзәтеп тора Сәләт проектлары җитәкчесе Әдиб Әлмир. Аннан да сезгә сәламнар. Ул безнең белән бүген эфирда. Әйдәгез рәхмәт әйтеп сәламнар җиткерик Әдиб Әлмиргә. Һәм аның сәламнарын да кабул итегез. Һәм инде безнең менә шундый тантаналы мизгелдә без премиябызны башлап җибәрәбез һәм махсус номинацияларны да, әгәр дә сез әзер булсагыз, без аларны башлап җибәрәчәкбез. Сәләт, сез әзерме? Бик зур рәхмәт Айгөл апа Габдрахманова. Һәм инде әйдәгез барыбыз бергә беренче номинациягә күчик. Хәзер көчле алкышлап сәхнәгә стипендиатларыбызны чакырабыз. Димәк, 2020 елгы Әйдаманнар ярышының беренче лигасы җиңүчесе Ләйсән Зайнуллина. Һәм шулай ук сәхнәгә көчле алкышлар астында. Башта без әлбәттә алкышлыйбыз, бүләкләрне тапшырабыз һәм фото төшәргә дә онытмыйбыз. Тагын бер стипендиатны сәхнәгә дәшәбез. Сәлкеш, Әйдаман, Борҗитәк, Сәләт проектларының оештыручысы Аяз Ханафи. Ханафин Аяз. Зәйнуллина Ләйсән. Siz loyiqli. Sәләт
премиясе. Достар, безнең алкышлар, җиңүчеләр һәм фото. Хөрмәтле стипендиатлар, сезне озатабыз, Айгөл сәхнәдә калуыгызны сорыйбыз. Һәм инде сәләтле яшьләр белән сәләтле остазлар эшли бит. Һәм инде 2020 елның ел остазы нәкъ менә хәзер билгеләп үтик. Сәхнәгә сәләтнең ел остазы номинациясе җиңүчесен чакырабыз. Татар эстрадасы җырчысы, Татарстан СССРның атказанган һәм халык артисты, Муса Җәлил премиясе лауреаты, сәләтнең ел остазы Рима Опа Ибрахимова. Ел астазы, ел астазы, ел астазы. Hürmet edəbiz. Рима Опа Ибрахимова. Ел ұстазы. Рима Опа, бик зур рәхмәт. Сезне залга озатабыз, без хәзер көчле алкышлар белән, әйе, без алга таба дәвам итәрбез. Безнең алкышлар, дуслар. Без алга таба дәвам итәбез и продолжим мы специальные номинации 6-й премии «Сәмрух». Номинация под названием «Партнер года». Әлеге проект кысаларында безнең иң кыю проектларыбызны җиңа ашырырга ярдәм иткән оешмалар җитәкчеләренә рәхмәтләребезне белдерәчәкбез. При вашей непосредственной поддержке появляются новые смены «Сәләт», улучшается наша инфраструктура, и мы просто чувствуем себя увереннее. Спасибо вам за это огромное. Димәк, махсус номинация «Ел партнеры». Разрешите под ваши бурные аплодисменты пригласить на эту сцену победителей. Ознакай санаторий профилактории Баштабибы Рүстәм Ибрахим улы Дәүләшин сезне сәхнәбез түренә төшәбез. Ел партнеры безнең алкышлар. Һәм шулай ук ел партнеры номинациясе җиңүчесе Россиянең мактаулы энергетигы, Татарстанның атказанган артисты, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Илфа җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте директоры Фәнир Гыйлметдин улы Галимов. Безнең партнерлар, рәхмәт партнерлар. Siz her vakit yanımızda. Безнең партнерлар, рәхмәт партнерлар. Ярдәмегез өчен бик зур рәхмәт. Безнең партнерлар, рәхмәт партнерлар. Рәхмәт бик зур безнең алкышлар. Рәхмәт бик Безнең зур. көчле алкышлар бу номинациядә партнерларыбызга Сәләт Стордан бүләкләр дә тапшырылды. Тагын бер тапкыр рәхмәт партнерлар. Шулай ук рәхмәт бик зур Айгөл апа Габдрахманова һәм инде безнең махсус номинациялар блогы тәмамланды һәм премиябыз рәсми рәвештә ачылды дип әйтсәк була. Сәләте ел дәвамында 50-дән артык проект тормышка ашырыла килә. Һәм шуның белән беррәттән сәлкешләр һәрвакыт яңа идеяләр белән яналар, яңа проектлар тәкъдим итәләр. Һәм шулай итеп 6-нчы Сәмрух ел премиясендә яңа номинация барлыкка килде. Ул ел инициативасы дип атала. Игътибар экранга. Данис Мөхәммәтҗанов сәләттә 3-нче дәрәҗә иясе. Сәйдәш телләр өйрәнү проектын тәкъдим итә. Аның фикеренчә, кайчак якын тирәдәгеләрнең күңелен җылытырга бер елмаю да җитә. Аделина Хадиева сәләттә 3-нче дәрәҗә иясе. Аделина икътисад белән кызыксына. Сәләт эшмәкәр проекты авторы фикеренчә иң яхшы инвестиция ул өзлексез белем алу. Рената Шарипова
Сары галстук иясе. Республиканың фитнес-аэробика буенча беренчелегендә хип-хоп юнәлешендә җиңү яулый. Кечкенә чагыннан ук YouTube'ка видеолар урнаштырырга яраткан Рената бүген Шелтәр медиа мәктәбе проекты авторы. Сәфәр Муракшин, Сары галстук иясе. 2018 елда Сәмрух премиясында җиңү яулаган Аксубай клубы рәисе, Милли мәдәниятләр фестивале проекттан уйлап табучысы. Ландыш Габдиева, Сәләт КВН лигасында 3-нче урынга лаек була. Без бергә фестивалендә 2-нче дәрәҗә дипломы белән бүләкләнә. Танылган шәхесләр белән аралашуга нигезләнгән татарча подкаст шоу проектын тәкъдим итәм. Сәләт клубы һәм Сәләт активы мәктәбе эшчәнлеге нигезендә Сәләт мөхитендә яңа проектлар барлыкка килде. Алар арасында 5 финалист сайлап алынды һәм алар хәзер сәхнәдә. Премияның җиңүчеләрен Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр, партнерларыбыздан бүләкләр, Фан Сәләт мәйданчыгыннан һәм Акбарс банктан акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Бик зур рәхмәт сезгә, партнерларыбыз. Бу номинациядә безнең махсус бүләкләр дә бар. Милли мәдәниятләр фестивале проектына Россия Федерациясе Дәүләт Думасының Милләтләр эшләре комитеты рәхмәте тапшырыла. Һәм шулай ук Сәләт эшмәкәр мәктәбе инициативасы Татэнерго компаниясеннән бүләкләр сезнең өчен. Бүләкләр тапшырылды. Һәм инде котлыйбыз сезне, кызлар, егетләр. Хәзер бу номинациянең җиңүчесен белер өчен сәхнәгә чакырабыз. Акбарс банк ачык акционерлык җәмгыятенең дәүләт секторы белән эшләү буенча директоры Хайретдинов Эмиль Фәрит улы. Салям. Можно я по-русски немножко пару слов скажу? Вы знаете, 5 лет я рядом с вами, 5 лет я рядом с Салятом, и наконец-таки мне дали слово. В этом году мне получилось высказаться. Вы знаете, вот волнительная ночь. Я сегодня спал, перед сном думал, что такое Салят для каждого. И вот Салят для меня – это вдохновение, это бабочки в животе, это желание, жадное желание наслаждаться тем моментом, когда с тобой рядом друзья, с тобой рядом Салят. Поэтому мы, Акбарсбанк, честно говоря, берем пример с вас. Мы учимся у вас, у молодежи, мы стараемся вас слышать, и Акбарсбанк хочет стать моложе. И поэтому Акбарсбанк всегда рядом с вами, рядом с молодежью, и мы такой же инициативный банк, как и наши номинанты. Бигзур Ахмед. Извините за мое произношение. Шелтәр медиа мәктәбе. Димәк, ел инициативасы. Медиа мәктәбе. Без котлыйбыз сезнең. Бу Шелтәр медиа мәктәбе. Без котлыйбыз сезнең. Бу Шелтәр. Просим сделать общее фото на память. Не уходите, әйдәгез күмәк фото ясыймыз. Безнең көчле алкышлар астында, дуслар. Ел инициатива номинациясе җиңүчесен Шелтәр медиа мәктәбен тәбриклибез. Һәм шулай ук ел инициативасы номинациясе лауреатлары Сәйдәш проекты һәм татарча подкаст шоу сезне дә чын күңелдән котлыйбыз. Әмнәхә бик зур рәхмәт Эмиль Фәритович, бик зур рәхмәт безнең сәхнәгә күтәрелгән сәлкешләргә, сәләттә эшләүчеләргә безнең алкышлар, дуслар. Һәм инде Сәләт эшчәнлегендә ел дәвамында бик күп кешеләр һәм командалар катнаша. Алар Сәләтне үстерә һәм
ныгыта. Алар арасында яраткан партнерларыбыз, рәхмәт сезгә. Бу бүгенге көн һәм иртәгәгә өчен көчле инвестиция. Премияның генераль партнеры Акбарс Банк. Сүз уңаеннан бу елны Акбарс Банк белән берлектә беренче тапкыр махсус Сәләт Акбар җәйге аланын оештырачакбыз. Һәм бу әлбәттә зур җиңү, зур рәхмәт шундый яңа мөмкинлекләр өчен. Камчылык бүген безнең партнерларыбыз Түбәтәй беренче татар хәләл тиз туклану шелтәре. Алкышлар. Шулай ук сервис стиль мебель компаниясе. Цветы без повода чәчәк салоны чәчәкләрне сәбәпсез бүләк итегез. Сәләт стор яшьләр киемнәре һәм аксессуарлар кибете. Новая школа бердәм дәүләт имтиханына әзерли торган онлайн мәктәбе. Видимый свет, клиплар, төрле жанрдагы видео төшерә торган тәҗрибәле продакшн. Реквизиция интеллектуаль уены яшьләр өчен яңа күңел ачу чарасы. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры. Колокол балчыктан ясау мәктәбе. Һәр кеше иҗат итә ала. Кулдан язу һәм зәркән сумала белән Олеся Проскурадан дизайнерлы бизәнү әйберләре, төрле образлар һәм ямьле үзенчәлек. Жаклин матурлык салоны уңайлы һәм матурлык дөньясына рәхим итегез, дуслар. Шулай ук Абдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры. Юлбасма Казандагы шәхси нәшрият. Шоу Литейка, тарихи һәм зәркән остаханәләр. Казан дәүләт яшь тамашачылар театры. Чоколетта, без ашарлык бәхет ясыйбыз. Гүзәллек бренды, тарих, заманча әйберләрдә. Милли чигү һәм татар орнаментлары белән искиткеч эшләнмәләр. Казан Ривьерасы күңел ачу кунакханә комплексы. Need Speak чит телләр мәктәбе. Need Speak белән бергә инглиз һәм башка 11 телне рәхәтләнеп өйрәнә аласыз. Ә менә хәзер безнең алкышлар барлык партнерларга. Бик зур рәхмәт партнерларыбыз. Һәм инде шуны әйтәсе килә. Гөлназ апа, сәләттә кем булсан да рәхәт. Сәлкеш булсан да рәхәт, әйдаман булсан да рәхәт, оештыручы булсан да рәхәт. Менә бүген биредә Сәмрух премиясендә сәләтнең барлык аланнары да бергә җыелган, дисәк алдау булмас. Без бүген бергә монда барыбыз әлеге мөхиттә сәләтне тоя алабыз һәм рәхәтләнеп ял итә алабыз. Һәм инде хәзер кечкенә генә музыкаль мөгъҗиза ярдәмендә без сезнең белән нәкъ шул Сәмрух халәтен тыярга тырышачакбыз. Сәхнәдә сәләтлеләр: Илмир Низамов, Ильяс Камал, Эрик Марковский һәм Вагыз Аюпов. Каршы алыгыз.
Шәп номер. Біздің алқышлар егітлер сәхнеден кетірге ашықмағыз. Илмир Низамов, танылған композитор. Муса Шәлил премиясы лауреаты, Рәсейдің композиторлар союзы ағзасы. Сәләтнің яқын досты ұстазы. Ильяс Камал, сәлкіш, танылған виолончелист һәм композитор. Муса Шәлил премиясы лауреаты. Һәм сәләтті егітлері біз, сәлкішлер һәм әйдаманнар. Эрик Марковский һәм Вағис Аюпов. Әфәрин егетләр, бик зур рәхмәт һәм біз devam etəbiz. Demək, һәм biz kilesi номинацияға күшәбіз. Ол да булса Ел Әйдаманы номинациясы. И по праву эта номинация является одной из самых ключевых, потому что сейчас на этой сцене мы будем чествовать тех, кто знакомит детей с миром Сәләт, кто знакомит детей с принципами Сәләт и дает ему возможность развиваться. Ел сайын әзірләніші 550 әйдаман арасынан biz хәзер иң-иңен сайлаячакбыз. Демәк, игътибар экранга. Внимание на экран. Айгөл Шакирова, Сәләттә 2-нче дәрәҗә иясе. 2016-да ел сәлкеш исеменә лаек була. Гистология буенча олимпиадада 1-нче урынны яулый. Айгөл һәрвакыт үз хыялына ышана. Айдар Насибуллов, Сәләттә 2-нче дәрәҗә иясе. 2020 елда Республика студентлар язы фестивалендә гран-при яулый. Мизгел театры коллективы белән милли байлык конкурсында җиңә. Мөмкинлекләрне кулдан ышкындырмагыз ди Айдар. Зөлфия Хәсәнова, Сәләттә 2-нче дәрәҗә иясе. 2019 елга Сәмрух ел премиясында җиңү яулаган Сәләт ярчаллы аланы әйдаманы. Бәллүр каләм Золотое перо Республика фестивалендә гран-при яулый. Кыю адымнар белән ул һәрвакыт үз максатларына ирешә. Хәзер, кадерле дуслар, алкышлап, Ел Әйдаманы номинациясендә җиңүчене бүләкләү өчен сәхнәгә мөхтәрәм кунагыбызны чакырабыз. Татарстан Республикасы Дәүләт идарәсен цифрлы нигездә үстерү, мәгълүмат технологияләре һәм элемтә министры урынбасары Радик Расих улы Гыйсмәтов сәхнәбез түрендә. Каршы алабыз. Сәлем, дуслар. Брат, сейчас Лим, Для меня Сәләт начался 3 года назад, когда я еще не был заместителем министра, работал в МЧСе. Началось с того, что я с вами познакомился. Сейчас уже 3-й год я удостоен такой чести быть на этой сцене, быть с вами. Предыдущий оратор говорил для себя, что такое Сәләт. Для меня лично Сәләт — это прежде всего свобода, я честно скажу. Да? Свобода самовыражаться, свобода творить и самое главное — свобода совершать ошибки. И самое главное — не бояться их делать. Я искренне вас поздравляю, что у нас в республике есть такое замечательное движение. На самом деле оно масштабнее, мировое. И хочу сказать, что у вас все получается. Ну а мы с своей стороны будем вас всегда поддерживать. Спасибо. Бик зур рәхмәт бу җылы сүзләрегез өчен. Һәм инде Ел Әйдаманын без махсус әйдаманнар ярышында билгеләдек. Димәк, Ел Әйдаманы номинациясенең җиңүчесе Зөлфия Хәсәнова. Ишаянова, Иске Хозанда, Борисанова, Премияның җиңүчесе Сәмрух символик төшерелгән истәлекле бүләкләр. Фан Сәләт мәйданчыгыннан һәм Акбарсбанк охшалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы һәм төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнде. Мы награждаем наших победителей ценными призами от наших партнеров. Туган Travel туристик агентлыгы, Туган Travel ялынны планлаштыр һәм сәяхәт ит. Мин Тимер массаж остаханәсе, массаж культурасын үстерәбез һәм аны заманча кешенең сәламәт яшәү рәвеше өлеше итәбез. Дуслар, бу Ел Әйдаманы номинациясе иде, зур күләмле номинация, котлыйбыз. И также аплодисменты нашим партнерам. Таһир,
Qarali, bugungi jinguvchilarimizning ko'pisining jonatarlar komandasi bor. Ham ko'plar o'zlarining aydamanlari, selkishlari, umuman olanlar uchun jonatarga deb kelgan. Ular hatto repetitsiyada dali ismlarini bilmagan kelish, qishqirib o'tirdilar, jonatarlar. Ham mana bizning papkaga hamon ko'z solirga tirishdilar. Siz sezdingmi? Biz ko'rsatmadik. Belki biz olanlarını barlab çıkarırız. Ayda barlaymiz. Selet Ravşan, siz mındamı? Salat ruhiyet. Selet Oznaka yalanı. Salat soba. Selet şahıs. Salat dil. Selet sana. Salat gayret. Selet ustalar bistesi. Salat yorşallı. Selet biler kolası. Salat okburi. Selet izgi şişme. Salat imenkey. Selet iski kazan. Bulgar Doğantıl. Selet badır alanı. Selam Alim. Selet Tulpar. Salat Samara. Tahir. Üstte kimler otura? İndi olan bu, deşmi tırgan. Selet alanı deyip etsek bir kaşığında yalgışma biz. Selet siz mındamı? Bir anna ilik Salatda jayindi boshlanib ketdi jamaat. Chunki portfolio siziq salat.ru saytida jayga olanlarga g'arizalar endi qabul etila boshladi. Olanlar ortdi, jay tog'ida demak salatliroq, tog'ida qizuroq, tog'ida rahatroq bo'lajak. Barliq ma'lumot portfolio siziq salat.ru saytida. Biz devam edemiz hem kilesi nominatsiya yıl qo'ldoshları. İhtibar ekranga. Qaraymiz. Her şak yılmayışı hem başkalarını da öz artından iyertüşü Fensler Mektebi Kuldaşları Razil Samigullin bilen Rizide Abdullina. Alar KVN Ligasının en usta aktör hem aktrisası ismine layık. Salat til olanı kuldaşları Rinat Kamayev bilen Alsu İbrahimova. İkisi de Salat'ta 3. derece iyeleri. Yaxşı kuldaş bulunun tüp sırrı birdemlikte diyorlar. Salat soba olanı kuldaşları Enci Şeripova bilen Bulat Burhaneddinov. Turmuş devizları her vakit öz kişine ışanırga şul ışrakta sana dinler tabılmaz. İgizegin bulmaz elbette. Her ışraşuları büyüden başlanışı hem yeşkana biruk fikrini eydüşe kuldaşlar Doniyar Galiyev bilen Aygül Şakirova. Salat Akburi olanı eydamanlarının ikisinde de sarı galstuk var. Karangı tünde de yaktılıkını görebilirge kerek degen fikirde tura olar. Bir-birsin yartı sözden, bir göz qarashından da anlavşı ustalar bistesi kuldaşları Eliyina Karimova bilen Rishad Gatiyatov. Leaders Biler Forumda da bir komandada işliler. Selkişlerinin umışı onlarının en zor gururluğu. Salat Alim. Hem Salat Olimpik Fest alanları kuldaşları Zülfiye Hasanova bilen Rafael Kamaliyev. Onlar komandasında her kimnin işi tügel bilgilengen. Tilek bulsa hatta Alim tavuna da minib buladı beyteler. Dime, yıl qo'ldoshları nominatsiyasının laureatların sahnege çakırabız. İbrahimova Alsu, Kamayev Rinat Salat til alanı. Galiyev Doniyar, Şakirova Aygül Salat Akburi alanı. Hem Abdullina Rizide Samigullin Razil Fensar Mektebi. Alar mında, alar sahnede. Yıl qo'ldoshları nominatsiyasida jinguvchini e'lon etish uchun sahnaga muhtaram qonog'imizni chaqirishga ruxsat etingiz. Qozon shahari boshqarma komitetining Bolalar ham yoshlar ishlari komiteti raisi Oyrat Shamilula Faizovni sahna biz turnadashamiz. Добрый вечер, hörmətli qonaqlar.
Кадрлы дуслар, салям, салят. Добрый вечер, дорогие друзья. С огромным удовольствием каждый год поднимаюсь на эту сцену с огромной теплотой. Хочу поприветствовать вас от имени мэрии города Казани, от имени Комитета по делам детей и молодежи. Хочу сказать, что в очередной раз мне больше всех повезло. Мне досталась самая главная, самая крутая номинация. Напарники года. Это ребята, у которых больше всего самых интересных историй. Что такое напарник? Да? Это человек, который тебя всегда подстрахует, всегда поможет. Напарники друг друга всегда дополняют. И помните самое начало сегодняшней церемонии, когда все номинанты, представители разных номинаций выходили сначала на сцену, потом спускались вниз. Некоторые ребята вот так гордо выходили в одиночестве, это лидеры. А некоторые чинные, благородно, красиво, со своими прекрасными напарницами очаровательными спускались вниз. Лидерство и дружба, лидерство и партнерство, лидерство и товарищество – это два слова, которые все говорили, мои предшественники на этой сцене, что для меня солят. Вот для меня солят – это лидерство и партнерство, лидерство и дружба. Поэтому вы молодцы, продолжайте в том же духе. Поздравляю вас с солят. Давайте узнаем победителя. Итак, победителями становятся Данияр Галиев и Айгуль Шакирова. Yoldaşlarımında Yarabı ayı apa Vintike apı apa Yoldaşlarımında Yarabı ayı apa İngilizcedir kimciye Номинациясы җиңүчеләре Галиев Данияр, Шакирова Айгөл, Сәләт Абураланы. Һәм шулай ук әйдәгез барлык лауреатлар белән бергә бер күмәк фото ясыйк. Котлыйбыз сезне лауреатларыбыз Ибрагимова Алсу апа, Камаев Ринат абый Сәләт Тираланынан һәм шулай ук Резида апа һәм Разил абый Фәнсар мәктәбеннән. Котлыйбыз сезне. Премияның җиңүчеләре Сәмрух Символик сыйшырылган истәлекле бүләкләр, партнерларыбыз бүләкләре, Фансәләт мәйданчыгыннан һәм Акбарс банктан акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы һәм төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнде. Алкышлар ел кулдашларына. Һәм инде без Сәмрух премиясын дәвам итәбез. Һәм киләсе номинация ул ел клубы номинациясы. Клублар сез мондамы? Клублар монда, финалистлар экранда карыйбыз. Казанның 9-нчы мәктәп базасында эшләп килүче Сәләт Арслан клубы 2018 елдан бирле Сәләтнең рәсми клубы исемен йөртә. Максатлары татар телен үстерү һәм бергәләп өйрәнү. 2016 елдан бирле эшләп килүче Сәләт Азнакай клубы рәисе Әдилә Сафина. Аның җитәкчелегендә активистлар район квестларында һәм чисталык акцияларында катнаша. Бергәләшеп музейларга йөриләр, эзләнәләр һәм фәнгә омтылалар. Сәләт Аксубай клубы Әйдә шаярт конкурсының муниципаль этабы гран-при ияләре. Бергәләп Тукайны укыйбыз конкурсында җиңүчеләр. Иң зур казанышлары Сәмрух 2018 ел премиясында ел клубы исеменә лаек булу. 30-дан артык активистны берләштергән Сәләт Түбән Кама клубы рәисе Эльвина Мөхәммәтшина. Алар битва умов интеллектуаль уенда җиңә, экологияны саклау буенча акцияларда катнаша. Шахматта да беренчелекне бирмиләр. Сәләт Асинова клубы республика күләм «Мин татарча сөйләшәм» акциясы призерлары. Клубка хәзер 14 активист йөри. Рәисе Эльвира Шакирова. Үзләренең иң зур уңышлары дип Сәләт клубы таныклыгын алуны һәм активистлар санын арттыруны әйтәләр. Сәләт һәм җәмгыять тормышында актив катнашып килүче Сәләт Казан клубы.
Клуб рәисе Аделина Ибатуллина җитәкчелегендә алар фәнни тикшеренү конференцияларда чыгыш ясый, макулатура җыя һәм мәктәпләрдә төрле чаралар үткәрә. Һәм без ел клубы номинациясенең финалистларын сәхнәгә чакырабыз. Димәк, беренче булып сәхнәгә Сәләт Арыслан клубы чакырыла. Сәләт Түбән Кама клубы шулай сәхнәгә чакырабыз. Сәләт Аксубай клубы. Сәләт Асинова клубы. Без алкышлыйбыз, клублар сәхнәгә күтәрелә. Ашыкмагыз, каушамагыз. Бу номинациядә безнең махсус бүләк бар. Димәк, игътибар. Талантлылар университеты һәм аны Сәләт Аксубай клубына тапшыра. Безнең махсус бүләгебез. Котлыйбыз сезне махсус бүләк белән Сәләт Аксубай клубы һәм инде ел клубы номинациясендә җиңүчене тәкъдим итәр өчен сәхнәгә чакырабыз. Татарстан Республикасы Мәдәният министры урынбасары Натфуллин Дамир Данил улын рәхим итегез сәхнәгә. Хәерле кич, мөхтәрәм айдаманнар, сәлкешләр, оештыручылар, кулдашлар барыгызда бүгенге көндә Мәдәният министрлыгы исеменнән Татарстан Республикасының суык көнендә иң кайнар пирамида үзәгендә чын күңелдән сәламлыйм. Дөрестән дә әйткәндә, мине бу елдан башлап Сәләт системасының рәсми рәвештә табынучы фанат булып дип санап китәсем була, чөнки узган ел беренче тапкыр мин кызымны җибәргән идем Сәләт системасына. Һәм мин баланы 10 көнгә онытып җибәрдем бөтенләй. Һәм шуның өчен залда утыручы барлык әти-әниләрдән, шәхсән үземнең исеменнән айдаманнарга, остазларга бик зур рәхмәт белдерәсем килә. Тәбриклим сезне чын күңелдән. Һәм кавышлы мизгел. Хәзер без бу номинациядә җиңүченең исемен беләчәкбез. Сәләт Түбән Кама. Сәләт Түбән Кама. Әйе, сез ел клубы. Сәләт Түбән Кама. Без котлыйбыз сезне. Сәләт Түбән Кама. Сәлкешләр, сез мондамы? Сәләт Түбән Кама. Ел клубы. Ел клубы. Барыгызны бергә күмәк фото төшергә чакырабыз безнең алкышлар астында. Димәк, ел клубы номинациясе җиңүчесе Сәләт Түбән Кама клубы. Һәм шулай ук барлык лауреатларны да гомумән Сәләтнең барлык клубларында котлыйбыз. Премияның җиңүчесе Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр партнерларыбыз бүләкләре Фан Сәләт мәйданчыгыннан һәм Акбарс банктан акчалата премия белән бүләкләнде. Безнең алкышлар, дуслар. Лауреаты премии награждаются дипломами, а также ценными призами и сертификатами от наших партнеров. Йылдыз Арт Marketplace мәйданчыклары өчен беренче график дизайн студиясе, Полка Маркет яшь дизайн брендлары кибете. Сәләт Арыслан һәм Сәләт Асинова клублары ел клубы номинациясендә лауреат исеме һәм Татарстан Республикасы Сәләт яшьләр иҗтимагый фонды премиясе белән бүләкләнделәр. Шунысын да әйтеп узыйк. И отдельное спасибо, конечно же, за поддержку нашим партнерам и всем нашим друзьям. Да, действительно, мы будем ждать эти аплодисменты. Гульназ, вот мы сегодня говорили о том, что есть определенная тематика вечера, ретро-тематика. И Сәләт, я подумал, что Сәләт — это место, где очень хорошо сохраняются традиции, и в то же время она открыта всему новому, новым трендам. Мы знаем и видим, например, что сейчас очень популярным стал жанр стендапа. Очень интересно наблюдать и смотреть. Айшинанда Гульназ апахан беләсеңме, бу елда Сәләт гаҗәпкә калдыра, чөнки нәкъ менә хәзер сәхнәдә сезнең өчен стендап булачак. Үзе татар телендә, үзе Сәләт турында. Сез әзерме? Үзе Илсияр апагыз һәм ул үзе сәхнәгә чыгарга әзер. Алкышлыйбыз һәм каршы алабыз. Илсияр апа Хисмәтова.
Сәлем, сәлет, барығызға да сәлем. Всем здравствуйте. Добрый вечер. Минем исемем Илсияр. Кемнәрдер өчен мин апа, кемнәрдер өчен бу кем сахнага чыкты әле? Рәхмәт. Алкышлагыз әле, әйе. Зур рәхмәт. Алкышлагыз әле кем быел сәләткә беренче тапкыр барды? Менә андый кешеләр бар, менә бик шәп егет утыра икән, сәлам. Нәкъ менә синең өчен һәм калганнар өчен мин сәләтнең элек нинди булганы турында әз генә сөйләп китәсем килә. Мин сәләттә 2009 елдан һәм мин беренче тапкыр сәләткә барганда, сәлкеш булганда форум әле фестиваль дип атала иде һәм биләрдә чатырлар юк иде. Күз алдыгызга китерәсезме? Чатырлар юк иде. Менә синең күзләреңнән күреп торам, син бик аңлап бетермисең, махсус синең өчен фото. Менә биләр һәм анда чатырлар юк. Әйе. Аха. Рәхмәт. Менә хәзер, әйбит, сездә зур чатырлар бар. Ә бездә зур өметләр бар иде. Әйе. Рәхмәт. Сездә һәрбер чатырда кондиционерлар бар. Ә бездә кепкалар бар иде. Әйе. Рәхмәт. Сез кызык-кызык чараларга йөрисез, ә без шишмәгә бара идек. Менә бу вакыйга иде, дуслар, әйе. Дустым, анда шишмә бар. Бәлки берәр кашан күрерсең дә. Әйе. Менә сезгә хәзер чараларга, интеллектуаль чараларга беренче каналдан йолдызлар килә. Әйбит. Дискотекләргә пицца төркеме килә, ә бездә кепкалар бар иде, мин әйткән идем бугай инде, әйт. Әйе, һәм мин сәлкеш вакытта әле Сәмрух премиясе юк иде. Алкышлагыз әле, кемгә ошый Сәмрух премиясе? Бик әйбәт, минем кайбер номинацияләргә тукталып китәсем килә. Мәсәлән, ел сәлкеше. Ел сәлкеше ул ел буе эшли, конкурсларда катнаша, зур конкурс уза, әйбит, җиңәр өчен. Ә менә безнең вакытта ел сәлкеше ул үз полникларын әйдаманнарга бүләк иткән бала иде. Әйе. Һәм минем җитәкчеләргә мөрәҗәгать итәсем килә. Минемчә, Сәмрухка кайбер номинациялар җитеп бетми. Мәсәлән, ел чатыры, әйме? Мәсәлән, веганнар өчен чатыр бар, блогерлар өчен чатыр бар, дәресләр өчен минемчә номинацияны кертергә кирәк, әйбит. Икенче яктан караганда, һәр ел сайын корылтай җиңәр иде, чөнки ул иң зурсы. Анда сәхнә бар, һәм аның портфолиосы иң яхшысы, әйбит. Тагын бер номинация менә уйлап таптык, ул да булса ел кысты бургеры, әйбит. Әйе. Хәер, анда да җиңүче инде билгеле. Ел сайын тавык белән булган кысты бургер җиңәр иде, аны барысы да ярата. Әйбит, минемчә ул әле ел әйдаманы номинациясендә дә җиңәр иде, чөнки ул сәлкешләрне әйдаманнарга караганда тизрәк җыя. Әйбит. Түбәтәй белән бәйле бер кызык хәл сөйләп китәсем килә. Бер юлы шулай чиратта басып торам, карыйм, бер сәлкеш кысты бургер ала. Миндә инде әйдаман инстинкты туды. Мәйтәм, карале сәлкеш, син нишләп мастер-класстан качып йөрисең? Бар әле чатырга, дим. Ну, бер генә кичкенә генә искәртмә, бу Кремлевская урамындагы түбәтәйдә иде. Һәм анарсын, аның әтисе мине үземне куып җибәрде. Рәхмәт. Дуслар, күптән түгел Тимур абый белән очраштык. Белгәнегезчә, ел сайын 6 форум уза. Ләкин быелдан башлап 16 форум узачак. Һәм сезнең алкышлар астына мин аларны сезгә тәкъдир итәм. Димәк, ой, зур рәхмәт. Артс биләр форумнан соң Дартс биләр форум булачак. Әйе, анда бары тик иң төгәл сәлкешләрне генә алачаклар, чөнки безгә тишек шатерлар һәм палаткалар кирәк түгел, әйбит. Для привлечения новой аудитории, для продвижения татарского языка предлагаю TikTok Skills Bilar Forum.
Форум будет идти всего 15 секунд, и для того, чтобы на него попасть, нужно попасть в реки, но не в Ширимшен, а в реки в рекомендации. Фэнсар на время форума переименуют в TikTok House. И если вы не попадете туда по портфолио, то ничего страшного. Рахмет. На одном из форумов будут очень маленькие палатки, с собой можно будет брать только рюкзак и кормить не будут. Это будет лоукостер Биляр форум. Былтыр шет илләргә чыгып булмады, үзегез беләсез. Һәм минемчә Франция Биляр форум уздырырга кирәк. Сез дөрес аңладыгыз, ул Биләрдә узачак. Ләкин һәрбер барган сәлкеш мин сәләт Франциядә булдым дип әйтә ала. Киләсе форум супер-дупер кул, экстра, ультра, HD нәрсәдер анда 2021. Әлеге форумга баручы кешеләр, сәлкешләр форумның исемен дөрес итеп атарга тиешләр. Аңлаугызча, мин әлеге форумга бармыйм. Киләсе форум ул да булса биткоин Биляр форум. Һәр кеше анда барырга планлаштыра, уйлый, ләкин бармый. Аннан соң, былтыр барырга кирәк иде дип уйлый. Рәхмәт. Менә беренче рәтләр бара буга инде бит. Һәм 15 форумга барган сәлкешкә 16-нчы форумга бару бушлай. Һәм ул кэшбэк Биляр форум булачак. Менә мин игътибар иттем, монда бүтән нәрсә шундый ретро стильдә, бит ретро тематикада, күңелгә ностальгия килеп китте. Һәм миңа элек булган әйберләр менә шундый кире кайтарасы килә инде кайбер әйберләрне. Менә мин сезгә аларны атап китәм. Беренчесе Киндер-сюрприздагы бегемотиклар. Икенчесе Кармелита сериалы. Һәм өченчесе Кол Шәриф уныклары аланы. Барыгызга да зур рәхмәт, сез бик җылы зал, хәтта Илназ абый Сафиуллинга да булай алкышламыйлар бугай. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Афарин Илсияр апа Хисматова. Менә шундый кызыклы стендап. Кызлар, без алга таба дәвам итәбез һәм бу елны әйтеп узганча, җәй бик кызу һәм актив булды һәм узган елны оештыручылар яңа номинация уйлап тапты. Форум бар җитәге. Ул бу елда бик актуаль. Бер җәй эчендә кайбер яшьләр хәтта 60-шар кызыл футболкага ия булдылар. Зур эш башкардылар һәм инде җәйләрен тулаем сәләттә үткәрделәр. Димәк, кем икән ул форум баш җитәге? Зал, сезнең фикергезендә сырыйга әле ничек уйлыйсыз? Кем ул форум баш җитәге? Бармы фикерләр? Ничек? Димәк, әлеге номинация җиңүчесен хәзерге вакытта безнең сәләтен идарә итү командасы билгеләде һәм инде аның исемен белергә вакыт та килеп җитте. Форум баш җитәге номинациясын бүләкләү өчен сәхнәгә Сәләт клубының 10-нчы президенты, Сәләтле җәй үзәгенең җитәкчесе Смирнов Игорь чакырыла. Игорь абый, рәхмәт. Хәерле кич, сәләтлеләр һәм кунаклар, әйдәгез тагы бер кат алкышлап алыйк әле. Шуннан да урамда суык, һәм анда шундый җылы. Мин форумга кайткан сыман булдым. Бигрәк тә Илсияр апаның әлеге матур чыгышыннан соң 15 форум була дигәч куркып та куйдым. Кая моның хәтле баш җитәк табырбыз соң без дип. Ләкин шулай да, кем соң ул форум баш җитәге? Беренче чиратта ул җыючы, ныгытучы һәм әлбәттә үз эшенең остасы. Һәм ел баш җитәге турында сөйләсәк, нәкъ менә форумның турында ул һәрвакыт үсешкә омтылучы, ул һәрвакыт үз үрнәгендә үстерүче һәм шул вакытында үзеннән олырак остазлардан
örnek olup üsüşü. Hem bu yılғы жеңушіде әлбәттә bu sıfatlar бар. Демәк, 6-нчы Самух ел премиясының форум ел башитәге җиңүчесе ул да булса Лилия Акберова. Demek köşte alkışlar mı? Forum başidagi Liliya Akberova. Efendim katılayımız hem big sur rahmet İgrabi Smirnov. Премияның жеңушісі Самрух символикасы түсірілген истәлекле бүләкләр жеңуші дипломы белән бүләкләнде. Жеңүчеләр, сезгә бер үтенечебез бар. Жеңүгә тик алар куркалар да бүләкләрне алалар, тизрәк төшеп югалалар. Торыгыз, үзегезнең алкышларыгызны кабул итегез. Бу сезнең шундый йолдызлы жеңү мизгелләре. Һәм безнең көчле алкышлар. Biz olga da barabız hem kilesi mahsus nominatsiya ol da bulsa Sәләт Җырлый. Ой, bu бик иҗади номинация һәм Сәләт Җырлый номинациясендә җиңүче өчен тавыш бирү ул социаль челтәрләрдә үткәрелде һәм әлеге тавыш бирүдә 2000-нән артык кеше катнашкан. И прямо сейчас мы предлагаем ознакомиться с чартом, в который вошли топ-3 песни. Внимание на экран. Смотрим. Yaşlı kanatları bizni alıp gider yiraklarda, dünyada aşkına. Bizim yürekler su taşkını sığmaz, güçlü gizli duyar. Yaş yürekler uğurlaşını yeniden kanatları ceye, eyde birge atlayık bizning qizu jayga. Sirlerini söyle ming'a, saqlar biz qo'raqma. Birdan g'oyila uzar borliq dağlarında. Osh ko'zlaringni, jay qanotlaringni, osh ko'zlaringni, sharg'a boqijda. Jay boshlanmoqqa jayov bizni o'zini, bulamiz biz menda ko'mak ham birdam o'yla. Alda kuta bizni qiziqli bir sayohat, ishondiram do'stim menda bo'lar bek rahat. Har joy sayin men menda qo'ydim bor qanotli yurakni, sog'inam jila bera bizga u beradi ruhiyat. Сәләт Җырлый махсус номинациясендә җиңүчене бүләкләү өчен сәхнәгә танылган композитор Муса Җәлил премиясе лауреаты, Рәсәйнең композиторлар союзы әгъзасы, Сәләтнең якын дусты һәм устазы Илмир Җәүдәт улы Низамовны чакырабыз. Xeyirli kiş Sələtədə. Xeyirli kiş. Sizdə şunday жылы атмосфера, урамда шундай салкын булса да, бик үссә монда сәхнәдә. Музыка безнең тормышыбызда гел безнең белән янәшә. Һәм мин бик шатмын менә сезнең арагызда музыкага битараф кына түгел, шундый сәләтле, талантлы кешеләр булуына мин бу җырларны тыңлап тордым, әйтәм. Минем үзләремә бит басалар инде, әйтәм, кешеләр. Әйе, шуңа мин бик шатмын бу бүләкне тапшырырга. Бик зур рәхмәт. Бу номинациядә җиңүчене без нәкъ менә хәзер билгеләячәкбез. Игътибар экранга. Демәк, монда хәзерге вакытта тавыш бирү процессын күрә алачакбыз. Нәкъ менә шулай безнең социаль челтәрләрдә тавыш бирү барды. Демәк, безнең җиңүче Рухи йөрәк җыры башкаручы, сүз һәм көй авторы Динә Валиева.
Dine biz seni sahnege çağırırız. Rahmet. Жиңүче диплом безнең партнерыбыз Rocket Records тавыш яздыру студиясыннан Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясеннән махсус бүләкләр тапшырылды. Алкышлар! Һәм без җиңүчегә һәм калган катнашучыларга бетмәс илһам теләп яңа җырлар көтеп калабыз. Афәрин. Хәмидә рәхмәт, Динә рәхмәт, Эльмира абый. Һәм без алга таба барабыз. Карале Тахир, минемчә менә җырлар яңгыраганда, бер таныш көйләр ишеткәндә, без автоматик рәвештә ничектер җәйгә, теге сәләткә кайтып алган кебек булабыз, әйме? Кояш, кызу, сәлкешләр, соң әлбәттә инде безнең яраткан җиребез биләр. Бу нәкъ менә минем хәләтем, чөнки мин биләрдә булмаган вакытта һәрвакыт биләргә кайтырга телим. Хәзер без биләрнең бер кыйпылчыгын монда алып килербез, һәм әлеге атмосферага чумырбыз. Дуслар, чираттагы номер бары тик сезнең өчен. Тыңлагыз һәм рәхәтләнеп әлеге мөхитне тойыгыз. Димәк, сәхнәдә Зарина Вилданова, Илгиз Шәйхрәсиев һәм сезнең безнең яраткан Женя апа, Булат абый һәм Марат абый. Башлыйбыз, киттек. Үзеңә алга гына димәк, миннән булмас димәк, ышан үз көчеңә, дөнья сине көтә, әйдә күтәр кулларыңны өскә, безгә таулар җилкәдән, диңгезләрдә төздән, туган телдә җанга якын көйгә, олы юлга басабыз тиздән. Әйдә бас. Uzak barası, atlay almasın deydi allar. Ул sözler yaman, kulakka salma, bargan tapa. Seni көтәрәр юк иртәгә түгел, атлый башла бүген, ышан үз көчеңә, дөнья сине көтә, әйдә күтәр кулларыңны өскә, безгә таулар җилкәдән, диңгезләрдә төздән, туган телдә җанга якын көйгә, олы юлга басабыз тиздән. Әйдә бас. Хәлләр ничек дуслар? Катырак yo! Kızlar, yigitler, basarız birge. Siz hazırmı? Basarız birge. Gittik ayda kuter kullarımda üsken. Ayda kuter kullarımda üsken. Gittik ayda kuter kullarımda üsken. Dağlar şirketen dingizlerde düzden. Ayda kuter kullarımda üsken. Bizge dağlar şirketen dingizlerde düzden. Ayda kuter kullarımda üsken. Ayda kuter kullarımda üsken. Dağlanın əmdə, qoluna
suzam deyip köklerge Kisselerime yıldız jiyam deyip birdim vəğdə Öz-özüne Yo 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 Рәхмәт сезгә, рәхмәт, афәрин безнең алкышлар. Бик зур рәхмәт Женя апа, Зарин апа, Илгиз абый һәм без алга таба барабыз. Һәм Без безнең моны кабатлар без әле, шулай бөтен аланлар белән бергә җыелып, алла берсә җәй көне кабаттан рәхәтләнеп биербез һәм җырларбыз. Чыннан да кыш инде үтеп бара һәм бик тиздән без барыбыз да биләрдә күрешербез. Без алга таба барабыз һәм киләсе номинация ел өлкән әйдаманы. Һәм бу номинациянең финалистларын без хәзерге видеода эзләячәкбез. Игътибар экранга. Карыйбыз. Дилбәр Мустафина, сәләттә 2нче дәрәҗә иясе. Узган Сәмрухның ел кулдашы номинациясе финалисты. Ак чәчәкләр халыкара фәнни медицина конференциясендә финалга чыга. Спорт йолдызлары белән дә эшләгәне бар. Ул практика узган бүлектә хоккейчы Владимир Ткачев дәваланган. Илдус Галимҗанов, сәләттә 2нче дәрәҗә иясе. 2019 елда Бикафест фестивалендә 1нче урынны ала. Сәхнәгә тәүге мәртәбә 3 яшендә чыккан. Шахмат турнирларында баш җитәкләр арасында җиңү яулый. Алия Миннуллина, сәләттә 2нче дәрәҗә иясе. Ел студенты 2020 республика премиясында елның җәмәгатьчелеклесе һәм КФУның иң яхшы чыгарылыш курс студенты мактаулы исемнәренә лаек. Кадрлар резервы республика программасында җиңеп чыккан. Диләрә Хаева, сәләттә 2нче дәрәҗә иясе. Ел лидеры республика конкурсында 2нче урынны яулый. Сәмрух ел премиясында төрле елларда ел сәлкеше, ел кулдашлары номинациясында финалга чыга. Сәләтнең сәркатибе. Компьютерда тиз язу буенча спорт мастерына кандидат була алыр иде. Әдилә Камалова, сәләттә 2нче дәрәҗә иясе. Сәмрух 2019 ел премиясында ел кулдашлары номинациясе җиңүчесе. Татарстан Республикасы студентлар язы иҗат фестивалендә Ал Зәйнәбем командасы составында 1нче урын ала. Әдиләгә еш кына лотереяда бәхет елмая. Иң зур отышы велосипед. Барлык финалистлар сәхнәдә күреп торасыз. Һәм бу номинациядә безнең махсус бүләкләр бар. Әлеге бүләкләрдән башлыйк та. Һәм әлеге махсус бүләкләр шундый. Миннуллина Алиягә Сбербанкның Школа 21 мәктәбеннән файдалы бүләкләр. Камалова Әдиләгә Сервистиль мебель компаниясеннән махсус сертификат тапшырыла. Һәм спорт министрлыгыннан рәхмәт хаты Галимҗанов Илдус абыйга тапшырыла. Ну а сейчас мы узнаем имя победителя в этой номинации. Ел өлкән әйдәманы номинациясендә җиңүчене игълан итәр өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры урынбасары Минзәлия Захри кызы Закированы дәшәбез. Сәлам, сәләт. Сәлам, сәләтнең дуслары. Юкка гына һәрбер чыкканда шушлай сәлам бирмидер. Чөнки шул хәтле сездән көчле рух, көчле энергетика килә. Хөрмәтле укучыларыбыз безнең. Сезнең барыгызны Мәгариф һәм фән министрлыгы исеменнән кайнар сәламлим. Бүген дөрестән дә шундый матур кичә, аның мәгънәсе бик тирән. Беренчедән, сәләт 2020 елга йомгаклау нәтиҗәсен ясый. Ансын барыбызда сәхнәдә күрдек, бүген без сәламлибез үзебезнең җиңүчеләребезне. Икенчедән, 2021 елга үз алдыгызга шундый зур бурычлар куясыз. Сез, сәләт, бу бурычларны безнең белән бергә үтәргә әзерме? Әзер. Беләсез, мин нәрсә турында әйттем? Бу сезнең сәләт мәктәбе. Бары тик 1нче класска 1нче Ә сыйныфына җыелды. Киләчәктә дә сезнең уңышларыгыз зур булсын һәм сезнең кебек лашын ир-егетләр, шундый матур нәфис кызлар шушы сәләт мәктәбендә киләчәктә дә тәрбияләнсеннәр иде. Уңышлар телим сезгә. Җиңүчеләрне котларга әзербез. Ә хәзер без ел өлкән әйдәманының исемен беләчәкбез. Курбанмагыз, анда бары тик бер исем. Диләрә Хаева!
Dilere apa, anın alha baram. Hey Dilere apa, yaradasine her balam. Hey Dilere apa, anın alha baram. Hey Dilere apa, yaradasine her balam. Şonday motor şiber Diler opaga alkışlar. Demek, yıl ülken eydamanı Hayva Diler Rapa. Yıl Ülken Aydamanı nominatsiyasının laureatları Galimjonov Fildus, Mustafina, Dilber. Премияның жеңушісі Самрух символикасы төшерілген истәлекле бүләкләр, партнерлар бүләкләре, Фан сәләт мәйданчыгынан һәм Акбарс банктан акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән төп бүләк Самрух сыны белән бүләкләнә. Бик зур рәхмәт сезгә. Тагын бер тапкыр безнең алкышлар, безнең котлаулар. Һәм инде без киләсе номинациягә күчәбез, шулай бит Гөлназ апа. Бар җитәкләр дип өлкән идаманнарны һәм директорларны атыйбыз. Димәк, игътибар экранга ел директоры номинациясе финалистлары. Аяз Ханафин, сәләттә 2нче дәрәҗә һәм шәмәхә футболка иясе. 2019 елда ел лидеры конкурсында җиңүче, узган Самрухның финалисты. Ул Камал театрының репертуарын яттан белә. Аяз өчен иң шәп бүләк тә спектакльгә билет. Айсылу Нурдинова, сәләттә 2нче дәрәҗә һәм шәмәхә футболка иясе. Яшь профессионаллар WorldSkills Russia 7нче ил күләм чемпионатында ресторан сервисы компетенциясында җиңүче. Бер юлы 100 эшне башкарырга сәләтле. Кахва өстендә хәтта йөрәк рәсеме дә ясый белә. Алина Лабанова, сәләттә 2нче дәрәҗә һәм шәмәхә футболка иясе. Аның командасы студентлар арасында үткәрелгән баскетбол лигасы беренчелегендә чемпион була. Ул 12 яшендә баскетбол, шорт-трек, чаңгы, җиңел атлетика белән шөгыльләнә башлый. Аккордеонда да уйный белә, хорда да җырлый. Энҗи Халикова, сәләттә 2нче дәрәҗә иясе. Самрух 2019 ел премиясе лауреаты. Экология мәсьәләсенә кагылышлы күп санлы конкурслар һәм конференцияларда катнаша. Тирә юндәге матурлыкны күрә белү иң мөһиме дип саный. Димәк, барлык финалистлар да сәхнәдә, һәм бу номинациядә безнең шулай ук махсус бүләкләр бар. Әлеге бүләкләрдән башлыйк. Махсус бүләк Халикова Энҗигә тапшырыла. Барс медиа компаниясеннән чакыру билетлары. Шулай ук Лабанова Алина апага сервис стиль мебель компаниясеннән махсус сертификат тапшырыла. Нурдинова Айсылуга Казан шәһәренең балалар һәм яшьләр эшләре комитеты рәхмәт хаты һәм Бөтен дөнья татар конгрессыннан планшет тапшырылды. Һәм Ханафин Аяз абыга Сбербанкның школа 21 мәктәбеннән файдалы бүләкләр. Котлыйбыз сезне. Алар һаман да кулга-кул тотынышып торалар, чөнки хәзер тиздә без җиңүченең исемен атаячакбыз. Һәм нәкъ менә хәзер, прямо сейчас мы узнаем победителя в этой номинации. Ел директоры номинациясендә җиңүчене игълан итер өчен сәхнәгә чакырырга рөхсәт итегез. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе, Сәлкеш Әйдаман баш җитәк Шакиров Данис абый Фәнис улы. Сәләт! Мен ең бірінші ширатта сіздің барығызында Татарстан Республикасы премьер-министр орынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Шахрази Васил Габдылгаязь улы исеменнән сәламлим һәм Самрух ел премиясы тапшыру тантанасы белән чын күңелдән Бөтен дөнья татарлары исеменнән котлыйм бәйрәм белән. Әлбәттә, татар дөньясында, татар дөньясы Татарстан белән генә шикләнми. Татарстаннан читтә яшәүче халкыбыз, милләттәшләребезнең булуы белән көчле. Татар дөньясында сәләтнең үзенең аерым саллы зур өлеше бар. Һәм менә ел директоры диләр. Беләсезме, мин сәләттә инде 17 ел. Сәлкеш, Әйдаман, Башҗитәк, ел директоры иң көчле сәләт шәхес аланын барлаганда, бүген иң нык көчле алкышларны мин биргән идем, чөнки сәләт шәхес аланын вакытында оештырып, балаларны барлап, туплап, һәм менә бүген мин директор дигән вакытта һәм җитәкче дигән вакытта
сәләтнең төп җитәкчесе, рухи айдаманы, һәм гомумән һәр вакыт сәләт дөньясы белән бергә булган, һәм бүген дә безнең белән күңелдә дә нинди генә ераклыгында булуга карамастан, һәр вакыт шушы эшнең нигезендә Әдип Әлмиргә менә зур сәламнәр, зур рәхмәтләр. Исән сау булыгыз, сау сәламәт булыгыз. Рәхмәт сезгә. Менә бүген мин шын күңелдән барлык сәл кешеләр, айдаманнар, баш җитәкчеләр исеменнән аңарга зур рәхмәтләремне тапшырам. Һәм әлбәттә инде бүләккә күчик. Ел директоры. Ел директоры номинациясы. Аяз Ханапин. Аяз абый, Аяз абый. Син ел директоры, Аяз абый, Аяз абый. Бүген син җиңүче, Иң интеллектуаль директор. син ел директоры, Аяз абый, Аяз абый. Бүген син җиңүче. Көчле лидерга. Көчле алкышлар. Ел директоры Ханафин Аяз. Күмәк фото ясарга чакырабыз, просим сделать общее фото. Барыбыз бергә безнең көчле алкышлар астында, дуслар. Әфәрин безнең директорларга һәм инде премияның җиңүчесе Самрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр, фан сәләт мәйданчыгыннан һәм Акбарс банктан акчалата премия, партнерларыбыз бүләкләре һәм әлбәттә Самрух сыны белән бүләкләнә. Ел директоры номинациясендә җиңүчегә алкышлар. Әлеге номинациягә дә нукта куйдык. Һәм димәк, әйдаманнар исемен белдек, остазларны билгеләдек, баш җитәкләрне кытладык һәм чиратта кем барсын? Ә чиратта нинди номинация икәнлеген хәзер сез экранда күрерсез. Айлина Агаева, сәләтнең сары галстугы иясе. Биләр форумның КВН уенында гран-при яулый. Заманча хореография фестивальләре лауреаты. Теләсә нинди кыенлыкларны да җиңәргә бию ярдәм итә ди ул. Эльвира Шәйхетдинова, сәләт Әлки клубы рәисе. Су полосы уенында иң яхшы һөҗүмче дипломына ия. Ул тауга күтәрелү авыр булса да, аннан матуррак күренеш ачыла дип саный. Биеккә менерлек көче дә бар. ГТО нормативларын алтын билгегә тапшыра. Искәндәр Дәүләтшин, сәләтнең сары галстугы иясе. Биләр форумнарында КВН һәм футбол уеннары җиңүчесе. Америкада стажировкада катнаша. Чехияда бушлай уку өчен грант тоткан. Искәндәрнең икенче өе Йолдызлы базасы. Әлфир Зиннатуллин, сәләтнең сары һәм ак бүре аланының ак галстугы иясе. Ул иң яңгырауык тавышлы сәлкеш. Әлфир ак бүреләр сүрәнен әйткәндә, кайтавазы биләрдән өенә кадәр ишетелеп тора. Нариман Вильданов, сәләтнең сары галстугы иясе. Биләр форумнарында футбол буенча икенче, ЧГКда беренче урынга һәм КВНда иң яхшы актер исеменә лаек. Карате буенча Россия чемпионы. Алсу Валиева, сәләтнең сары галстугы иясе. 2020 елда КВН уенында җиңүче. Актерлык осталыгы да көчле. Хәтта рольгә артык кирип китеп сәхнәдә аңын югалтканы бар. Ләкин Алсу бер нәрсәгә дә үкенми. Ялгышлары да, уңышлары да тормыш тәҗрибәсе ди. Эльвина Мөхәммәтшина, сәләт Түбән Кама клубы рәисе. Фәнсәр мәктәбенең фәнни-гамәли конференциясында җиңүче. Республика күләм Бәхет йолдызы фестивалендә беренче урын ала. Эльвина бүгенге көн белән яшәргә киңәш итә һәм һәр мизгелне тәмен тоеп калырга тырыша. Ел сәлкеше номинациясының лауреатларын сәхнәгә чакырабыз. Агаева Айлина, Валиева Алсу, Вильданов Нариман. Дәүләтшин Искәндәр. Рәхим итегез сәхнәгә. Бу номинациядә безнең махсус бүләгебез бар. Бу Юникус БДИга әзерли торган онлайн мәктәп Валиева Алсуга электросамокат бүләк итә. Димәк,
Demek bizden maxsus бүләкләр тапшырылды. Һәм инде ел сәлкеше номинациясын бүләкләү өчен сәхнәгә чакырабыз. Татарстан Республикасының спорт министры урынбасары Алмаз Минвазых улы Монголов. Салам Тагир, салам Гүлназ, салам Сәләт. Һәр катнашучыны, һәр спонсорны һәм һәрберегезне 6-нчы Самрух ел премиясында Татарстан Республика спорт министрлыгының үземнең исеннән чын күңелдән тәбриклим. Мне очень приятно сегодня награждать по этой номинации, потому что в 93-94 году я также был участником лагеря «Салят», и в Беляре был направлен с Аксубаевского района, и могу сказать, что я действительно 17 лет являюсь участником движения «Салят», поэтому еще раз от всей души поздравляю вас с 6-й премией. Разрешите объявить самых наилучших, потому что за время своего существования «Салят» действительно стала мировым движением. Бүгінгі күнде форумда 18 000 сәлкіш катнаша. Бүгінгі күнде ел буенда «Салят» проектларында, «Салят» лагерінде, «Салят» мәктәбендә инде 21 000-ге якын сәлкіш катнаша. Бу бик тә югары дәрәҗәле премия була инде. Шуның өчен чын күңелдән һәрберегезне тәбриклим. Номинация җиңүчеләрен белик. Әйдәгез белик һәм хәзер үк исемен яңгыратыйк җиңүченең. Ел сәлкеше. Нариман Вильданов. Вильданов Нариман, Вильданов Нариман. О, Сәләт Раушанар. Я сәлкеше. Вильданов Нариман, Вильданов Нариман. Булачак Эйдаман. Я сәлкеше. Ел сәлкеше. Нариман Вильданов. Һәм барлык сәхнәгә күтәрелгән сәлкешләргә алкышлар һәм фото ясадык. Премияның җиңүчесе бүләкләр. Акчалата премия һәм әлбәттә Самрух сыны белән бүләкләнә. Ел сәлкеше номинациясе дә үз җиңүчесен тапты. Дуслар, тагын бер тапкыр алкышлар. Менә бөтен кешегә. Әлбәттә алда номинациялар булачак, әйме? Ләкин менә сәлкеш диюгә син дә бит сәлкеш булгансың, тафырымы? Сәлкеш булганда сиңа нәрсә күбрәк ошый, нәрсә менә исеңдә калды? Нинди чараны син бигрәк тә яратып һәм көтеп ала идең? Мин күптән түгел санадым, 26 тапкыр мин сәлкеш булып барганмын Сәләт проектларына, һәм иң яраткан чарам ул да булса күмәк шәмшек. Әйдаманнар Аклар залында онытылмас атмосфера ясый, һәм барлык сәлкешләр дә, әйдаманнар да сменаның ахырына бер-берсен беләләр, таныйлар, яраталар, һәм бу чара башлана, һәм гитара яңгырый. Менә безнең дә премияның инде уртасы узып китте, име, шуңа күрә әйдәгез бергәләшеп хәзер шәмшек ясап алабыз. Нишләп әле ясамаска? Алык телефоннарыбызны, кабызыгандагы фонарьларны һәм шул рәвешле менә монда без генә тоя торган һәм без генә сизә торган мөхит барлыкка китерик әле. Шәмшек. Без бер-беребезгә ышанабыз. Без бер-беребезгә күңелләребезне ачабыз һәм без бүген монда бердәм. Һәм безгә бер генә әйбер җитмиеме? Менә бу шәмшекне җиренә җиткерер өчен бер генә нәрсә, бер генә музыка һәм ул монда. Димәк, сәхнәдә Илназ абый Софиуллин. Илназ Софиуллин! Безнең күмәк шәмшек башланып китте.
Кайсы якка тарталар, яңгырлар һәм давыллар, җирне урап искән җилләр дәшә сиңа. Ясаган без адымнар, алтыннан һәм бакырдан, ул минутлар килер әле, беләсеңме? Юк, бу көннәр кабатланмас. Минем кыйблам, минем бәхет илем. Юк, алар безне искә алмас. Тик хәтерлә, без ирекле идек. Син бәхетле, мин бәхетле. Җиргә сыймас ул бәхетне, сизәсеңме? Ул бәхетне, саф бәхетне, күңел тоя, син кабатла, без бәхетле. Яшидек, әйе юләр идек, тик барыбер яшәдек. Тик томалдан яшәп, үкенмәдек. Ашыгып, йөгереп, бабынып, басып тарих битләрендә булып һәм югалып, дустым без яшидек, әйе юләр идек. Син бәхетле, мин бәхетле. Җиргә сыймас ул бәхетне, сизәсеңме? Ул бәхетне, саф бәхетне, күңел тоя, син кабатла, без бәхетле. Мин яратам, мин яратам. Нурлы караш, елмаюын мин онытмам. Юлларына җырлар аша, соңгы тапкыр бар галәмгә мин аңлатам. Сине мин югалтмам, сине мин югалтмам. Илназ Сафиуллин. Бик зур рәхмәт, Илназ абый. Дуслар, сезгә безнең шәмшеге шадымы? Һәм инде Кабатларга кирәк булыр. Әйе, мин риза. Әлбәттә, һәр вакыт Илназ абыйны күрергә без шат. Һәм инде ниһаять без бүгенге кичәнең иң кайнар, иң кульминацион ноктасына килеп җиттек. Һәм ул да булса, ел аланы номинациясе. Ел аланы ул бик үзенчәлекле номинация, чөнки нәкъ менә җәйге аланнар аша балалар сәләт дөньясы белән якыннан таныша да инде. Әйе, чыннан да алан ул баланың сәлкешкә, студентның әйдаманга әверелү урыны. Сәләт аланы ул кызыклы уку-укыту программасы һәм көчле атмосфера. Озын-озак сөйләп тормыйбыз, чираттагы номинация Ел аланы. Игътибар экранга. Тырыш баш җитәкләр, тырыш команда. Сәләт рухият аланы. Директоры Айсылу Нуруддинова, өлкән Айдаман Алия Миннуллина. Алан командасы футбол, КВН, чирлидинг, су полосы ярышларында беренчелекне яулый. Барыбызда күнегүләрен яттан белгән Малин кибиюен нәкъ монда уйлап табалар. Сәләт Саба. Биләр форум КВНында гран-при иясе. Шахмат, волейбол, бию буенча да беренчелек аларда. Алан директоры Гөлназ Гатина һәм өлкән Айдаман Гөлүсә Арикееваның девизлары гади. Һәр мизгелнең кадерен белеп яшә. Сәләт Имәнкәй аланы. Онлайн форумның ЧГК уенында икенче урын иясе. Директоры Лейсән Шәйхетдинова, өлкән Айдаман Дилбәр Мустафина. Эшләренә иң зур бәя балаларның шат йөзләре һәм Инстаграмда Җәүдәт абыйдан килгән комментарийлар диләр.
кул эшләре, дизайн, лазер технологияләре белән кызыксынучы барлык балаларны бергә туплый торган Сәләт осталар бистәсе. Директоры Энҗе Халикова, өлкән Айдаман Хабил Сахабиев. 2019 елда Soft Skills Bilyar форумда алан командасы КВН һәм шахмат уенында 2нче урынны яулый. Сәләт Азнакай иң инициативалы алан. Алар ел сайын Сәмрух премиясында катнаша. Сәләт җырлый номинациясе җиңүчеләре. Аланның директоры Алина Лабанова, өлкән Айдаман Азалия Юнусова. Спорт буенча яхшы нәтиҗәләргә ирешәләр. Биляр форумда шахмат КВН уеннарында 2нче урынны алалар. Жан дәвасын Сәләт Акбүредә таба аласыз диләр әлеге аланның директоры Айгөл Валиуллина һәм өлкән Айдаманы Илдус Галимҗанов. Биредә лидерлык потенциалын үстерүгә зур игътибар бирелә. 2020 елда Биляр форумда алар бочо һәм өстәл теннисы буенча 1нче урынга лаек булалар. Димәк, тиздән безнең финалистлар сәхнәгә чыгачак, инде премияның җиңүчесе Самрух символикасы белән кыйммәтле бүләкләр. Партнерларыбыз бүләкләре Фан Сәләт мәйданчыгыннан һәм Акбарс банктан акчалата премия һәм әлбәттә инде Самрух сынына лаек булачак. Сәхнәгә ел аланы номинациясе финалистларын дәшәбез. Алар Сәләт Акбүре, Сәләт Саба, Сәләт Рухият һәм Сәләт Азнакай аланы. Ел аланы номинациясенә чыктылар. Кайсы җиңүче булыр хәзер бераздан белербез. Әлеге алкышлар, дуслар, алкышлар. Сәхнәдә басып торучыларга. Бу номинациядә безнең махсус бүләк бар. Әлеге бүләктән башлыйк. Димәк, махсус бүләк белән Сәләт Азнакай аланы бүләкләнә. Ел аланы номинациясендә җиңүчеләрне бүләкләр өчен сәхнәгә кадерле кунагыбызны дәшәбез. Каршы алыгыз. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрының 1нче урынбасары Тимур Җәүдәт улы Сөләйманов. Хәерле кич. Бәлки сездән дә күбрәк дулкынланамдыр. Бәлки сездән менә шул бер яктан дулкынлану хисе безгә күчә. Икенче яктан бәхет хисе, шатлык хисе, шундый букет хисләрдән, кичерешләрдән коктейль. Монда Илназ җырлаганда да үзем каядыр 2003-тә, хәтта 2дә үземне тойдым. Илсияр Хисматов ясаган презентациядә Биләрдәге сыман кичкенә палаткаларда җырлап. Бер дулкында, диңгез дулкыны да ул Сәләт, радио дулкыны да. Һәм минемчә менә шул атмосферада бер-беребез, һәрберебез төрле һәм бер-беребезне тоя белү, һәрберебез шәхес бер яктан, икенче яктан бердәмлек хисе, ул көч, дәрт, куәт бирә торган энергия. Бу залдан иртәгә, бүген өйгә кайтып иртәгә кемдер мәктәпкә, кемдер эшкә барачак, ләкин менә шул Сәләт тибрәнешен минемчә тоя белү, зур дистанцияга карамастан барыбер бердәм булу. Ул менә Сәләтнең көче дә. Кемдер Сәләт минем өчен яшәү рәвеше дип әйтә, минем өчен ул фикерләү рәвеше. Без күрдек видеодан, кемдер үзенә
пар табып, үткән елны гаилә корып, яңа баскычка адым ясаган һәм андый парлар күп. Кемнеңдер Сәләт гаиләсендә үзләре сәлкеш булганда, хәзер инде аларның гаиләдә бала туып, аны кайсы мәктәпкә бирим диеп, Асылташ мәктәбенә бирәм дигән фикер йөртеп йөриләр. Һәм менә шундый ул Сәләт, ул төрле. Һәм ишетәсезме? Балалар тавышлары. Алар, менә мин әйтик, Сәләткә мәктәп укучы булып килдем. Ә кемдер 3-4 яшьлек бала булып бәләкәч проекты аша. Һәм менә шул бердәмлектә, традицияләрдә һәм яңарышка омтылышта чын Сәләт билгеләнә. Һәм без Сәләтне бергә үстерәбез. Сез сәлкешләр, сезнең әти-әниләр, сезгә аерым зур рәхмәт. Әти-әниләр, бу залда булган әти-әниләр, кем үз сәлкешләре өчен дулкынлана, балалары өчен дулкынлана, кемдер безне онлайнда карый. Аерым рәхмәт остазларыбызга, бу залда остазлар бик күп, әйдәгез аларны аерым алкышлыйк. Алар 94-тән башлап күп кенә остаз, әле дә безнең белән бүген бергә Сәләтне үстерә. Әлбәттә, аерым рәхмәт Әдип Әлмиргә, һәм ул безне күрә, біз аның белән көндә элемтәдә, әйдәгез аны да алкышлыйк әлбәттә. Иң зур рәхмәт әлбәттә балалардан, әти-әниләрдән һәм бездән, безнең президентыбызга, Рөстәм абыйга зур рәхмәт, әйдәгез аны алкышлыйк. Һәм без бик шатбыз. Сәләтнең кыйммәтлеген партнерлар күрә белә, һәм бик күп тапкыр бүген яңгырый Акбарс банк компаниясе. Аңа аерым рәхмәт күрә белгәне өчен, ярдәм өчен. Һәм беләсезме нәрсә? Менә җиңгән сәлкеш, әйдәман, өлкән әйдәман, һәрберсе картага 50 меңгә якын акча алачак. 50 мең. Күпме түгелме? Әлбәттә, кемдер әйтергә мөмкин. Бәлки күбрәк тә булырга мөмкин иде. Теге елны әйтик. 25 меңгә якын акчалата премия иде. Әмма шул 50 мең сумны сез үзегез билгеләдегез. Уйлап кына карагыз. Ул оештыру комитеты түгел. Әти-әниләр, балалар, әйдәманнар, сез эшләгән эш кирәкле дип күреп, белеп, фонд Сәләткә акча биреп, 500 мең сум җыеп, сезгә бүләк итәләр, сез кирәк дигән сүз. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Әйдәгез алкышлыйк ел аланы номинациясенә лауреатларын. Катырак. Кайсы алан җиңде дип уйладыгыз сез? Һәрбер җавап дөрес, ләкин шул сорауга иң дөрес җавапның берсе бар. Ул нинди? Акбүре дип кычкыралар барыбер. Юк, мин белмим. Менә монда язылган Сәләт аланы. Без бердәм. Сез әзерме? Алтынчы Тәмрух ел премиясендә, ел аланы номинациясендә җиңү яулаган Сәләт Саба аланы. Сәләт Саба. Билер форумда иң чемпиону, хәзер ел аланы. Сәләт Саба. Гөлназ апа, Гөлназ апа, сез әфәрин. Саба, Сәләт Саба. Hepsi bir ovada, hepsi bir ovada. Saba, Sәләт Саба. Saba yıl ovada, Saba yıl
Сәләт. Бик зур рәхмәт Тимур абый, әфәрин аланнар һәм без сезне залга озатабыз. Рәхмәт бик зур. Дуслар, безнең көчле алкышлар. Тагын бер генә сүз калды. Ул менә шул премияны оештырган командасын әйдәгез алкышлыйк. Минемчә, искитмәле шоу. Менә бу яшь егетләр кызларны ул әйдәгез алкышлыйк. Алып баручылар, Тахир, Гөлназ, Шикәр төркеме, Рафаэль, шикарно. Тимур Сулейманов. Хөрмәтле сәлкешләр, әйдәманнар, баш җитәкләр, әти-әниләр һәм кунаклар. Тантанабыз ахырында бүгенге шатлыгыбызны безнең белән уртаклашканыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт әйтәбез. Һәм ничә еллар дәвамында без бердәм һәм без сәләттә дәвам итәбез. Рәхмәт сезгә. Чынлап та без бердәм һәрбер проектларда һәрберебезнең катнашы бар. Киләчәктә дә сәләт белән бергә булып, бердәм булып, алга барырга насыйп булсын. Һәм әлбәттә шулай ук премия катнашучыларына һәм җиңүчеләренә дә зур рәхмәт. Һәм һәрвакыт алга барганыгыз өчен рәхмәт сезгә. 2021 елда безне әле күп кенә зур ачышлар көтә, шулай бит. Чынлап та Сәмрух та, Сәләт тә барлык планнарыгызны тормышка ашырырга ярдәм итсен. Бердәм булып, яңа үрләргә, яңа җиңүләргә бергә барыйк. Сәләт ул көч. Һәм инде киләсе булып бу сәхнәдә яңгырayacak номер сезнең өчен, безнең барыбыз өчен бүләк. Каршы алыгыз. Дуслар, безнең алкышлар кем чыга хәзер сәхнәгә, нәрсә була хәзер сәхнәдә? Сез барысын да үзегез күрәчәксез. Каршы алабыз. Kullar eyleydi özgöp gözgöp. Cip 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 cip. Gözlerimde benim sen kara, gözümden kara. Şüklenünde başından taşla, ihlas bu minna. Şu çakta sen tabarsın candan, saravana cevap. Barırsan atlağın yolunda, könglimde yalvar. Aşıksın amin kabak, hislerimde anla. Dostum sen de mine yara. Gözlerime minem kara. Abdullah sen kataba. Yüreğimde minem tığla. Oldu yalnızsız kala. Aşıksın amin kabak, hislerime anla. Dostum sen de mine yara. Haydi haydi. Gözlerime benim sen kara, gözüme kara. Karşı al min yanıma varam, kızkara ara. Kızkara ara. Şu şakta sine sol yanında, gökdekte jığıda. Size sen me bir ukurukma, men bit yanında. Aşıksın amin kabak, hislerime anla. Dostum sen de mine yara. Gözlerime minem kara. Abdullah sen kataba. Yüreğime minem tığla. Oldu yalnızsız kala. Aşıksın amin kabak, hislerimle anla. Dostum sen de mine yara. Kullar hele göz göz. Yo yo yo, bu ne bu şirketler hele. Oh. Yeah.
Шул чакта синянның таңда Сұрауыңа жауап Барырсың аслаған юлыңда, күңелемде яла. Ғашық сиңа мен қабақ, хисләремне аңлап, Дустым син дә мине ярап. 6-нчы Сәмрух ел премиясе шуның белән тәмам. Тиздән биләрдә күрешербез. Рәхмәт, хәзер бер-берегезне кочаклый аласыз, кутлый аласыз. Ура! Без сезне тәбриклибез. Димәк, Самрух 2020 премиясе тәмам. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт һәр барчагызга. Алышқан мәлдә, күшкәндә җәйгә сулыша, кышкы даланың һәм инер галәмдә үзгәрсә кеше тулыша, оча аламын алыфка тикле иртә. Qanatımda hər bir irdə Yiyib yeşillərinin barın Biz qoyaşdan bizdə uşağımız Sən rujəyə qonaqların Zəngər köknü taşamız Şamız Kın alışkan elden Işkınsa neyden yangılar Yuvalsa vakit Gel bir seneyde Tek yuvallar ağırlar Tümşiye yattım Hem edip kıtıp varım Şeye savup kanatlarım Yiyip yeşillerinin barım Biz kıyaştan ister alışamaz Sen rujeye kanatlarım Zengel kukne dışamaz Biz uşamaz Yaşamlık kanatları Yiyip yeşillerinin bara